Казанда көпчілік орындарда yol üstünden ötüşü yollarda liftler işlemi. Hem gümmen invalidler için deyilgen köpkene mine şunday joylamalar işlemi. Siz anı bilesizmi? Hem bunun cevaplığı kimde? Kim onun için cevap verir? По лифтам это зона ответственности прежде всего комитета по благоустройству, и нужно отметить, что те лифты, которые были установлены в программе доступности, да, они работают. 29 лифтов по городу, а сегодня те, кто не работает, к сожалению, в отношении лифтов и со стороны граждан есть исключительный вандализм. Когда и молодежь некорректно пользуется лифтами, нажимая все кнопки, мы все об этом с вами знаем, проводили многочисленные рейды с участием общественных организаций. Шуңа күрә ул беренчедән безнең дисциплинадан тора, инде менә конкретно ниндидер лифтлар эшләми икән Казан администрациясенә мөрәҗәгать. Горьковский шосседа менә Горькийда без әле үзебез дә барып төшереп кайткан идек. Анда шулай инвалидлар йөри алмауларын әйттеләр. Бая. Горьковский шосседа менә Кировский районда. Школа тукталышы янында. Айрым программа. Чистопольскийда эшләми. Айрым программа кабул ителә. Безнең бик күп народный контрольдә мөрәҗәгатьләр, спусклар юк, ниндидер тротуарлар тигез түгел. Менә бүгенге көндә ул программада ул 3 һәм 5 еллык программа юлларны төзелү программасы, төзелү дә һәм ремонтлау. Шул программада менә ул тротуарларда спускларны ясау, чөнки ул инвалидларга карамый бит, ул өлкән кешеләрдә өчен һәм инде әниләр, коляска белән йөрүчеләр әниләргә дә уңайлы буларак. Менә шуңа күрә Казанда ул чараны, ул чаралар алып баралар. Yani siz bunu kontrolde tutasın değil mi? Biləsiz həmin də. Kontroldə tutmuyoruz. Казандагы. Yox, sadəcə защита бит менә вот такие мера безопасности дип әйттегез, ДТП'лар алар битендә шулай ук. Шушы юлдан чыгып, есть своя зона